Бүген Иске Кулатка эшчеләр поселогында яшәп килүче Салиховлар гаиләсендә матур тантана. Җиләк булып пешеп, күркәм хатын-кыз Салихова Рифия Рәкип кызы җитешә. Күркәм юбилее белән ихластан аны бар якыннары бергә җыелып, бүген иркәләргә ашыгалар. Беренчеләрдән булып яраткан тормыш иптәше Рафаэль, кызлары Эльнара һәм Рената язганнар. Язмыш дигәннәре һәр адам баласының төрле. Әмма бушка гына әйтмиләрдер. Күкләрдә никах укылмаса, җирләрдә никах укылмый дип. Еллар узган сайын, татлым белән яшәгән сайын мин дөрестән дә безгә күкләрдә никах укылганын аңлыйм. Алтыным минем яшәешемә мәгънә өстәр өчен. Бу дөньяга килгән иң гүзәл чәчкәм. Руфугымның торып уңганлыгына, сабырлыгына, тырышлыгына, йомшак булуына таң калам. Аның сыман акыллы кешеләр бу дөньяда юктыр дим. Без бер-беребез өчен туганбыз икәнне ачыктан-ачык аңлыйм. Аллага шөкер, ике яклап әниләребезне дә тигез күреп матур яшибез. Һәм мин моның өчен бик шатланам. Таяныр тал тирәгем, күңелемне күз карашымнан аңлаучым, йөрәк әрнәгендә сусавымны басучым да син былбылым. Куянчыгым, юбилеең белән котлап беренчедән бик көчле яратуым турында сиңа әйтәсем килә. Синең сыман көчле рухлы, кешеләрне бер генә дә очратканым юк. Без булдырабыз дисең дә, тагын мине алга этәрәсең. Яшәр өчен миндә көч уятасың. Бар булуың өчен, миңа мәхәббәт бүләк иткәнең өчен бик зур рәхмәт сиңа. Укылган никахыбызга тап тидермичә, Ходай язган гомерләрне парлы килеш үтеп, балалар киләчәктә оныклар бәхетенә дә шатланып яшик. Эшеңдә уңышлар, гаиләбездә тынычлык, йөрәгеңдә җылылык булсын. Бар бәла-казаларда безне уратыбызсын. Син бәхетле булсаң, мин дә бәхетле булачакмын. Син бит мине бик бәхетле иттең, яратуың белән үземне. Алсы таңнар миңа бүләк итеп, үбеп алып минем күземне. Бар йөрәгем белән сине сизәм, кочагыңда эрим, назланам. Күзләреңнән күземне ала алмый, синнән башка түзмим, сызланам. Башка ярлар миңа кирәк түгел, сине генә килә сөясем. Назларымны, кайнар хисләремне сиңа гына килә бирәсем. Өзелеп мин сине яратамын. Бул син яннарымда гомерлек, икебезнең йөрәк бергә типсен. Сөюебез булсын мәңгелек. Әни дигән бөек исемне яклап чыгалган. Ике баласына иң кадерле фәрештә булып, төннәрен йокламаган, көннәрен борчыда үткәргән кеше ул безнең әни. Аның сыман безнең өчен кадерле кеше бүтән юк. Әниебез бик йомшак күңелле. Әтием белән безне ике балаларын бик олы мәхәббәттә үстерәләр. Үзебезнең әниебез белән горурланмаган минутыбыз да юк. Рәхмәт әләнкәй, син дөньяга тугансың да, безнең әни булгансың. Алда да әткәй белән бер-берегезне яратып, безне сөендереп, матур яшәгез. Без сине бик яратабыз, сөеклебез. Газиз әнкәйебез каршы ала бүген матур туган көннәрен. Санап бетереп буламысың икән аның узган йокысыз төннәрен. Әткәйебез белән безнең хакта уйлап гомерләрен кичерә. Матур тәрбиясен биреп безгә чын кешеләр итеп үстерә. Алда безгә карап, гел шатланып, яшә газизыбыз йөзгәчә. Без дә синең кадерләрең белеп, яшәрбезче хәлдән килгәнчә. Яратабыз сине олы сөю, ихлас хөрмәт тулы йөрәктән. Алда яңгыраячак җырларыбыз булсын сиңа олы бүләктән. Хөрмәтле Рифия Рәкибовна, юбилеегыз котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Чәчкәгә сине тиңлимен, болыннарны буйлап эзлимен, сөю серләремне сөйлимен, синсез яшәү ямен күрмимен. Яратам мин сине өзелеп, ак чәчкәләрне бирәм өзеп, күз яшьләрең бүрек тапмасын. Мин яратам сине аппагым, яратам мин сине өзелеп, ак чәчкәләрне бирәм өзеп, күз яшьләрең бүрек тапмасын. Мин яратам сине аппагым,
Жаным минем жан кайым, язмышымны сиңа бәйлимен. Эй Худайым, мең рәхмәтем, биргән өчен олы бәхетен. Яратам мин сине өзелеп, ак чәчкәләрне бирәм өзеп, күз яшьләрең бүрек тапмасын. Мин яратам сине аппагым, яратам мин сине өзелеп, ак чәчкәләрне бирәм өзеп, күз яшьләрең бүрек тапмасын. Мин яратам сине аппагым. Тусам да бу дөньяга, сиңа бәйләр идем язмышны. Күпме эзләсәм дә таба алмам синең кебек тугры ак кошны. Яратам мин сине өзелеп, ак чәчкәләрне бирәм өзеп, күз яшьләрең бүрек тапмасын. Мин яратам сине аппагым, яратам мин сине өзелеп, ак чәчкәләрне бирәм өзеп, күз яшьләрең бүрек тапмасын. Мин яратам сине аппагым, күз яшьләрең бүрек тапмасын. Мин яратам сине аппагым.